Бүйүк шагыйрыбыз Габдулла Тукай туган күнү уңайынан югары мәлім ауылы мәдәният йортында авыл карлыгачлары дип исемләнгән нәфис сүз осталары бәйгесе узды. Узган ел бәйге мәлім балалары арасында гына үткәрелсә, быел аңа Сарсаз Баграш, Сармашбаш укучылары да кушылдылар. Шигырь сөюче балалар булганда туган телебез югалмас дип ышанабыз ди бәйгене оештыручылар. Балалар барсы да бәйгегә тырышып әзерләнгән кызыклы мини-спектакльләр күрсәтүчеләр дә булды. Чыгышлар күбрәк туган тел, җир турында. Бөек җиңү көне якынлашуын истә тотып сугыш темасына да шигырьләр яңгырады. Габдулла Тукай шигырьләрен укучылар аеруча илһамланып сөйләделәр. Сигез күрә бөтен җирне театр, кирәк кул бул, кирәк император, мөхәддис ул, бөек ул, гализат ул, тәмам хөр ул вә бик киң ул, азат ул. Конкурста җиңүчеләр 3 яшь категориясендә 4 яшьтән 8 яшькә, 9 яшьтән 11 яшькә кадәрге балалар һәм 12-16 яшьлек балалар арасында билгеләнде. Ә Гран-прига исә Фидан Насыров лаек булды. Мондый бәйгеләр татар телен популярлаштыру, нәфис сүзгә кызыксыну, уяту максатларында уздырыла. Адилә Бруханова, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.